Тишкан төп мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы Кипатинова Диана. Муса Җәлил назлы сөяркә. Шаһзадәнең иркә сөяркәсе әйтте бер көн назлап сөйгәнен. Мине сөйсәң, үтер туганыңны, китер ватып яңак сөйгәнен. Мәхәббәттән аның җуйган егет, кызның күндәм кылы шикелле. Үтерде дә сөйгән ир кардәше, баш сөйгән кызга китерде. Кыз сөякне тутырып агу салды, һәм егеткә бирде, эч диде. Егет эчте. Гыйшык аның өчен бер тылсымлы серле көч иде. Дөнья, ул да чын күңелдән аны эзләп сөйгән өченме? Яшьлегемнең кипкән сөягенә салып миңа агу эчерде.